бала чагымдан безнең гаиләдә без татарча сөйләшмибез, әни белән дә сөйләшмибез, дәвәни белән дә сөйләшмибез. Ләкин дәвәниемнән миңа хәзер дә әйтте, бөтен телләр дә алар кызык һәм әлбәттә иң беренчедән, әгәр сезгә мәктәптә татар телен бирәләр, син аланы, син өйрән аны, чөнки ул да хөрмәт, ул да безнең дуслыгыбыз. Минемчә, миннән татар телене саклауына минем булышу кирәк һәм минем кызыксынуы һәм минем бу кызыксыну турында башка кешеләргә сөйләүдә миннән ул татар теле саклануына булышу.